Ауду биллахи минешшейтанир-раджим. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Мөхтәрәм мөселман кардәшләр. Җомга көннәребез мөбарәк булсын. Аллаһ Тәгалә шу көннәрне безгә бәрәкәт биреп, шу көннәрне хәерле гыйбадәттә, әҗр-савапта үткәрергә насыйп әйләсен. Һәрбер әйткән хәмд сәнәләребез Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә ирешеп, әйткән һәрбер салават шәрифләребез Пәйгамбәребез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең рух шәрифләренә ирешергә насыйп булсын. Мөхтәрәм кардәшләр, бүген иншаллаһ киләсе сүзебез булыр ачу чыгу турында. Ягъни әл-гадаб дип атала. Шулай бит гарәпчә ачу чыгу, ярсу. Күп егетләр зарланлар, киңәшләр сорыйлар. Менә агрессия барлыкка килде, тик томалдан кызып китәм, томалдан ачулана башлыйм. Ничек җиңгәргә, нәрсә эшләргә, һәм дә инде моның белән ничек көрәшергә. Чыннан да соңгы вакытта, ягъни соңгы вакыт дигәнем инде шушы соңгы елларда кешенең ачуы чыгуы, ярсуы бу хәзер инде гадәти күренешкә әйләнде. Элек бу нормаль күренеш түгел иде. Шулай бит кешеләрнең әйтик мәсәлән бик каты ачулары килсә дә берәр нәрсәгә, алар үзләрен кулда тоталар иде. Ничектер бу мәсьәләне интеллигентны хәл итәргә тырышалар иде. Бүгенге көндә исә кеше тик торганнан ярсып китеп, кычкыра башларга, шулай бит нервланып, психланып, берәр нәрсә эшләп ташларга мөмкин. Әле генә менә монда гына сөйләшеп алдык, шулай бит инде кызык хәл. Бөгелмәдә ике кыз бер егетне кишләгәннәр. Шулай бит. Бу шулай ук теге тик торганнан эшләнгән эш түгелдер бу. Ягъни бу егетне матур гына утырган вакытта инде фәлән-фәләнч әйдәгез әле без сезне кишләп алыйк әле дип, шулай бит алай торып эшләнгән эш түгел бу. Бу инде үзенә күрә инде сәбәп аркасында димәк ачу килгән кешенең һәм ачу килгәннән соң ярсып берәр нәрсә эшли башлыйсың кешегә, мәсәлән, кыйный башлыйсың, я булмасаң да сүз әйтә башлыйсың һәм ахыр чиктә инде үзеңне кулда тотып тора алмыйча ниндидер менә шушындый гамәлләр кылып ташларга мөмкинсең. Күп очракта менә шушы ачу килгәндә, ярсыганда бик зур хаталар эшләнә. Аннан соң үкенәсең әлбәттә. Әйтик, мәсәлән, соңгы вакытта шулай ук таралган әйберләр мәктәптә я булмаса урамда бер кешене кыйныйлар. Бу моны видеога төшереп торалар, бу кыйнаганны, шулай бит. Аннан соң аны интернетка чыгаралар. Бу кешеләр нәрсә дип уйлыйлар? Бу видеоны күрмәсләр, кыйнаганны белмәсләр, полиция безгә бер нәрсә эшләмәс дип уйлыйлармы? Бу ахмаклык бит инде, шулай. Гадәттә җинаятьне эшләсәң, аны качып эшлиләр, җинаятьне. Кеше күрмәгәндә, караңгыда, шулай бит. Монда көпә-көндез кешене кыйнап, әле шуны видеога төшереп, тагын интернетка чыгаралар. Анда бөтен тавышлары күренеп тора, шулай бит кешеләрнең йөзләре күренеп тора. Ничектер ахмаклык, аңлашылмый торган әйберләр. Әгәр дә теге аяк акыл белән син моны эшли алмыйсың, бу ничектер аңлашылмый бу әйберләр. Менә шуңа күрә, мөхтәрәм кардәшләр, шушы ярсу, ачу чыгу күп очракта менә шушындый зур-зур хаталарга китерә. Аннан соң бу хаталарга гомер буе җавап бирергә туры килә. Мөхтәрәм кардәшләр, инде әлбәттә нәрсә соң ул ачу дигәндә, ачу яхшымы соң ул, яманмы соң ул дигәндә, шулай бит. Әле генә аңлап киттек, димәк, ачу, ярсу әлбәттә ул кеше өчен бик начар. Һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм дә әйтә: "Ва хайрукум ман кана батиул гадаби саригул фай." Сезнең иң хәерлегез шул ди, кем озак кыза, тиз суына ди. Шулай бит, озак кыза, тиз суына. "Ва шаррукум ман кана саригул гадаби батиул фай." Ләкин сезнең иң начарыгыз ди, кем тиз кыза һәм озак суына ди. Тиз кыза һәм озак суына. Мөхтәрәм кардәшләр, кызу, шулай бит, кызып китү дип әйтик инде. Ул бер нәрсәгә дә файда китерми. Хәтта машинада да шулай бит. Машина кызса,
Ул файдага китерми. Шуңа күрә дә озак кызып тиз суынган очракта машинаның бөтен әйберләре эшли дигән сүз. Тасул йөри, һава җыри, нитә, бөтенесе нормаль. Ләкин инде артыгыннан кызып китте икән, машина нәрсә була? Бу очракта инде ким дигәндә головканы яндыра. Ким дигәндә прокладкасын яндыра. Чөнки головка уйный башлый. Югары температурада ул кәкрәя, кызып китә. Менә адәм баласы да, мөхтәрәм кардәшләр, шулай. Әгәр дә кеше кыза икән, һәм бу халәт бик еш кабатлана икән, ул инде бозыла. Кеше бозыла. Бу үз чиратында психологик проблема китереп чыгарырга мөмкин. Һәм аннан соң әлбәттә инде беренче булып психологик проблемага кадәр китереп чыгара организмда проблемалар. Кеше давление белән интегә башлый. Шулай бит йөрәк проблемалары килеп чыга башлый аның. Ачу чыккан сайын кешенең ашказан системасы бозыла. Язва, гастрит барлыкка килә башлый. Менә булар бөтенесе дә, мөхтәрәм кардәшләр, ачу чыкканнан гына килеп чыккан авырулар. Син белмисең хәтта, экология гаепле булмаска мөмкин моңа. Салкын, иссе гаепле булмаска мөмкин. Моңа гаепле булмаска мөмкин синең ашаган әйбереңдә. Гади, шулай бит бер караганда ачу килү, бер туктамый ярсу, шулай бит менә бу авыруларга сәбәпче булырга мөмкин. Демәк, синең организмың бозыла. Сиңа аннан ремонт кирәк. Машинага ремонт кирәк булган кебек, сиңа да ремонт кирәк. Сиңа да дәваланырга туры килә аннан соң. Сәбәбе менә шушы бер ачу ярсудан гына, мөхтәрәм кардәшләр. Инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям шуңа күрә әйтә: "Иннал гадаба jamratun минан нар." Ачу ул тәмухның бер күмере ди, ташы ди. Ягъни ачу килү ул тәмухның бер кисәге, бер ташы дип әйтсәң дә була. Ачу килгән вакытта күз алдына китерергә кирәк, димәк, тәмухтан бер күмер алып, синең ишеңгә салган кебек. Һәм син кыза башлыйсың. Шуңа күрә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям аны чагыштыра, ачу ул тәмухның бер ташы дип әйтә, кыздырыр өчен. Һәм берәрегез үзендә моны сизсә ди, үзендә шушы ачуны сизә икән, кыза башлый икән ди, فإن كان قائما فليجلس. Әгәр дә басып торса, утырсын ди. Әгәр дә инде утырып тора икән, فإن كان جالسا فليتجع. Җиргә ятсын ди. Әгәр дә утырып тора икән, җиргә ятсын ди. Курыкмаска кирәк, ялмаска кирәк моннан, мөхтәрәм кардәшләр. Әгәр дә инде мәсәлән хатының ачуын килә башлады икән, идәнгә сузыл да ят. Хатының аптырап карап тора инде, шулай бит. Хәдисне белмәсә, син идәндә унап ятасың. Ул хатының анасын нәрсә ди? Күңеле була инде. Сразила на повал ди, одним взглядом ди, шулай бит. Күз карашы белән яктым мин моны ди. Кара ди, хәзер җирдә идәндә унап ята ди. Әлбәттә, ул аңламый шулай бит инде. Бу синең шушы җиргә ятуың аны кыткарып калды. Әгәр дә син хәзер шушында идәнгә ятмаган булсаң, ул ятадыр идәнгә ибе. Шуңа күрә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, моннан уяларга кирәк түгел. Ачуың килсә, утыр. Шулай бит басып торсаң, утырып торасың икән, ят. Чөнки бу халәт сиңа җиңеллек бирәчәк һәм сине күп проблемадан кыткарып калачак. Күп проблемадан кыткарып калачак. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллямның шушы киңәше, ул, мөхтәрәм кардәшләр, ачу чыгыкка караганда хәерлерәк ди. Ярсып, психланып, нервланып бер нәрсә эшләүгә караганда бу хәерлерәк. Чөнки синдә тәмух уты уйный башлады. Мөхтәрәм кардәшләр, тәмух утыннан кала ачу килү бу шайтан халәте. Чөнки шайтан уттан яратылган, белгәнебезчә, шулай бит. Менә шушы синең ачуыңны чыгаручы да ул шайтан. Синең кан тамырларыңда йөри, һәм дә инде шушы синең ачуыңны чыгарырга тырыша. Ачуың чыкканнан соң син контрольдән чыккансың. Үз-үзеңне контрольдә тотмый башлыйсың һәм сиңа хуҗа була шайтан.
Ни теләсә синең белән, ул шуны эшли. Менә аның максаты шул. Шуңа күрә әз генә дә, нәрсә генә эшләсәң дә, ул синең ачуыңны чыгарырга тырыша. Аннан соң сиңа шулай бит инде проблема булсын өчен. Әйтик, мәсәлән, дрель белән бер нәрсә тишәсең. Тишәсең, тишелми шулай бит инде. Азапланып бетәсең, арасың, тоясың. Нишлисең инде арып туйгачын, шулай бит дрельне тотып ыргытасың. Шулай бит, тотып ыргытасың бетонга. Ул ватыла инде, шулай бит. Ярар, тотып ыргыттың хәзер, тырышландың инде әзрәк. Хәзер ватык дрельгә карап утырасың, шулай бит. Нәрсә эшләдем инде мин ди. Нәрсә эшләдем инде мин дип карап утырасың. Ягъни син хәзер акча әрәп итәргә тиеш моңа. Әле ярый, идәнеңдә бер нәрсә ватылмаган булса, шушы дрель генә ватылып калган булса. Ягъни шайтан сиңа гел ниндидер зыян китерергә тырыша шушы ачу аркылы. Яки якын тирәдәге кешеңгә зыян килә, яки синең балыңа зыян килә. Әмма ачу килгән вакытта зыянсыз калмый. Кайбер кеше ачудан стенага китереп суга шулай бит. Колын сындыра. Тагын үзенә зыян килә. Ягъни нәрсә генә булса да, шайтан кешегә зыян китерергә тырыша шушы ачу. Бер вакытта да ул зыянсыз сиңа калмый. Бер нәрсә дә булмыйча, шулай бит читтән генә үтеп китми. Шайтан тырыша менә шушы ачу килү аркылы сиңа зыян китерергә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, ачуны килеп, шушы ачуын чыгара алып та ди, кеше ди, әгәр дә ачуын тотып калса, Аллаһы Тәгалә бу кешенең йөрәгенә ризалык тутырыр ди, ризалык кертер ди. Монда, мөхтәрәм кардәшләр, бик шарт бар, ачуын чыгара алып чыгармый калса ди. Мәсәлән, начальник сиңа кычкыра, син утырасың шулай бит, утырасың. Аннан соң чыгасың да инде, әйтәсең, вот, мин ачуымны чыгармадым, мин түздем дисең. Бу чиракка кагылмый. Чөнки син монда ачуыңны чыгармыйсың нәрсәгә? Куркудан. Эштән куыр дисең. Бары тик шуңа гына син түзеп утырасың. Ләкин үзең начальник булсаң, һәм кычкыра аласы урынга, кемгәдер психоланасы, нерваланасы урынга син чыдап түзеп калсаң, менә бу чиракта син ачуыңны чыгара алып та түзеп калган дигән сүз. Менә бу чиракта инде, мөхтәрәм кардәшләр, Аллаһы Тәгалә синең йөрәгеңне ризалык белән тутыра ди кыямәт көнендә. Ни өчен ачу килгәндә ачуыңны тотып калсаң, синең йөрәгең ризалык белән тула. Чөнки ачуның капма каршысы ул ризалык. Нәрсәгә ачу чыга? Димәк, син нәрсәгәдер риза түгел. Ачу чыга риза булмаганны. Риза булмау билгесе ул шайтан билгесе әлеге дә баягы. Риза булмаган кеше, димәк, ул Аллаһы Тәгаләдән риза түгел дигән сүз. Чөнки әлеге дә баягы дрелең тишми икән, моңа бит Аллаһ Тәгалә гаепле. Ул стенаны шундый каты итеп ясаган. Димәк, син Аллаһы Тәгаләнең тәкъдиренә риза түгел. Әлеге дә баягы кеше, мәсәлән, синең алдыңда нервыңны чыгара. Бу бит аның хылкы, Аллаһ Тәгаләне шулай ясаган. Димәк, син аңа риза түгел. Менә шушы риза булмау безнең ачуыбызны китерә. Риза булмыйсың син. Гадәттә шулай бит Аллаһ Тәгаләдән. Менә аның нигезе нәрсәдә? Шуның өчен дә ачу килү, ул, мөхтәрәм кардәшләр, акыйда белән, иман белән бик тыгыз бәйле. Ул җиңел, бу уен әйбер түгел ул. Болай гына теге психланып алдым да, шуның белән бетте генә түгел ул. Әгәр дә ачуың килгәндә син тагын ачулана башласаң, сүгенә башласаң, бу Аллаһ Тәгаләне сүккәнгә әйләнәсең син. Чөнки Аллаһы Тәгалә шулай ясаган аны. Менә шуның өчен дә, мөхтәрәм кардәшләр, кай вакытта бер нәрсә эшләгәндә сүгенсәң, эшең китә. Тикшереп караганым бар. Эшлисең шулай, килеп чыкмый. Бераз әйтеп куйдың, тылсымлы сүз шулай бит инде. Бетте, эш китә. Сүтәсең берәр болтны шулай сүтелмей.
Анаңны дип сүтелеп китә. Нәрсәгә? Шайтан үзенекен эшләде. Шайтан үзенекен эшләде, ягъни син сүгендең. Ризасызлык белдердең. Хәзер инде дальше дәвам итәргә була. Икенче әйбергә, шулай бит инде. Ләкин булыша мөхтәрәм кардәшләр зикр әйтүдә. Берәр болт сүтелми икән, зикр әйтсәң шулай ук сүтелә. Ягъни менә бу очракта син сыналасың. Аллаһы Тәгаләне сүгәсеңме син? Яки риза буласыңмы? Һәм шушы ризалык белән эшләнсә бу эш савап аласың. Әгәр дә эш эшләнә икән, сүгенү белән, ачу белән син аласың Аллаһ Тәгаләнең ачуын. Бары тик аерма шунда гына. Менә шуңа күрә дә үзеңне бу очракта контрольдә тотырга кирәк, мөхтәрәм кардәшләр. Хәтта монда китерелә Инҗилдән дә сүзләр. Ләкин инде ул Инҗилдән китерелә хәзерге заман Инҗиленнән түгел, шулай бит. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям хәдисләре аркылы. Инҗилдә әйтелә, и адәм баласы, ачуың килгәндә мине искә ал, мин дә сине ачуым килгәндә искә алырмын ди. Минем ярдәмем белән риза бул. Чөнки минем ярдәмем синең өчен яхшырак, синең үзеңнең ярдәмеңгә караганда үзеңгә ди. Бу нәрсә дигән сүз? Берәр нәрсә килеп чыккан икән синең шушы, хәзер эшең бармы икән, ачуың килә икән, бу Аллаһы Тәгаләнең ярдәме дип кабул ит син аны. Аллаһы Тәгалә, димәк, берәр нәрсә килеп чыкмый икән, пробкага эләктең, барасың шулай бит. Димәк, Аллаһы Тәгаләнең ярдәме бу. Нәрсәгәдер ул сиңа ярдәм итә. Син үзең белмәгән әйбер әле монда. Син әле аңламыйсың аны, әмма бу Аллаһ Тәгаләнең сиңа булган ярдәме. Син риза түгел моңа. Йөрваланасың, ачуың чыга синең. Әлбәттә, синең белән бәйле булмаган әйбер, шулай бит. Кай вакытта теге җыклап каласыңмы син? 8-гә барасы урынга сәгать 9-да уянасың гына әле. Монда инде гафу ит, теге син үзең гаепле. Ана соң әкрен генә юлда барасың, тәкъдир инде ул, тәкъдир диген. Спокойно гына шулай бит. Эшкә килеп җитәсең, ишкәп соңга калдың. Ул тәкъдир инде, теге ни, ачуланма, сабыр бул, тегеләй булай. Аллаһ Тәгалә ачуламаска кушкан ди. Ничего, син ачуламыйча шыпырткан аштан куалар шулай бит. Әлбәттә, сиңа монда сиңа бәйле булмаган әйберләр бар. Шулар турында сүз бара. Син чыктың вакытында бөтен нәрсә бар, әмма менә шулай пробкага эләктең. Берсендә шулай ашка барганда шулай соңга калдым. Пробка, авария. Шуң аркасында тоткарландым, шалтыраталар. Син кая йөрисең ди? Тегеләй булай ди. Мәйтәм, авария монда, пробка, бер 5 минутка, 10 минутка соңга калам. Кешеләр шунда четерекләй ди инде. Слушай ди, синең пробкага эләгүең ул синең проблема, ул минем проблема түгел ди, миңа әйтә. Мәйтәм, мин бераз ниттем инде, конечно. Гаҗәпләндем, алай дип әйткәннәре юк әле, теге ашка килгәндә. Шулай бит инде, ул синең проблема ди, син соңга калырга тиеш түгел ди. Шуннан соң, мәйтәм, вертолет юк бит, менә юл бөтен кеше йөри торган юлдан барам, мәйтәм, шуңа күрә шулай инде. Юк, теге кеше тынычланмый. Шуннан соң инде әзрәк мин дә кызып киттем. Мәйтәм, гафу итегез. Космический корабль чырмыйбыз бит, мәйтәм, монда 5 минут бер нәрсә хәл итми. 10 минут бер нәрсә хәл итми, мәйтәм. Әзрәк көтегез, сабыр итегез. Шулай дигәчтен, әзрәк тынычландылар аннан соң. Ләкин мөхтәрәм кардәшләр, менә сиңа бәйле булмаган әйбер бар. Кай вакытта әлбәттә син үзең дә гаепле буласың. Әмма кызып китмичә, менә шушында сабыр итә белергә кирәк. Бу Аллаһ Тәгаләнең сиңа булган ярдәме. Кай вакытта алда сине нәрсә көткәнен белмисең. 5 минут, 10 минут шулай бит. Соңга калдың яки иртәрәк килдең Аллаһның тәкъдире белән, мәсәлән, ниндидер үзгәреш белән. Димәк, Аллаһ Тәгаләнең бу сиңа ярдәме ди. Ачуың килмәсен ди. Берәр нәрсә килеп чыкмый икән, димәк, бу Аллаһ Тәгаләнең ярдәме. Менә шушыны ди, онытмагыз ди. Әйтелә шушы Инҗил аятләрендә. Инде мөхтәрәм кардәшләр, Гомәр радиллаһу анһу бер исерекне күрә дә, аны ачуланасы, кыйнисы килә башлый. Шуннан соң исерек үзе Гомәр радиллаһу анһуны ачулана башлый. Теләсә нәрсә әйтә башлый. Шуннан соң Гомәр радиллаһу анһу китеп бара. Һаманнан сорыйлар, нишләп син аны ачуланмадың ди.
шушы исерекне, нишләп кыйнамадың дигәч, ул әйтә, ул мине ачулана башлагач, минем дә аңа каршы ачуым чыкты ди. Аңа каршы ачуым чыкты, шуңа күрә шушы ачу белән мин аны кыйнысым килмәде. Аллаһ ризалыгы өчен мин аны ачуланырга тиеш идем ди. Аллаһ ризалыгы өчен мин аны кыйнарга тиеш идем ди. Үзем аңа ачуланганга күрә түгел ди. Мөхтәрәм кардәшләр, менә бүгенге көндә без күп очракта Аллаһ ризалыгы өчен дип ачуланмыйбыз. Без ачуланабыз яки психланабыз ачуыбыз килгәнгә күрә. Шулай бит. Мәсәлән, берәрсе әйтә икән, мәсәлән, әйтик, Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәллям турында начар сүз әйтә икән. Без бер нәрсә эшләмәскә мөмкинбез. Без әйтәбез, Аллаһ сиңа судья, тегеләй булай, фәлән, безнең философияга кирип китәбез шулай. Ләкин безгә берәр сүз әйтсәләр, без нәрсә дибез? Ты что сказал? Ты что сказал? Ты кому сказал? Тегеләй булай, шулай бит инде. Ягъни без ачудан эшлибез бу эшне Аллаһ ризалыгы өчен түгел. Әмма Аллаһ ризалыгы өчен булса, син Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмне яклар идең. Матур итеп аңлатыр идең, шулай бит, алай ярамый дип. Я булмаса, башка берәр кеше рәнҗеткәндә син әйтер идең. Әмма нишләптер без менә шушы бүгенге көндә ачуланабыз, нервланабыз, бары тик үзебез ачуыбыз килгәнгә. Ачудан. Һәм шуңа күрә безнең ачулануыбызда да бәрәкәт юк. Бәрәкәт юк безнең ачулануыбызда. Мәсәлән, урам уртасында яки менә автобуста берәр кеше кысып утырса, шулай бит инде. Син аңа бер сүз әйтмәсең. Әмма синең алдыңа кысса, син аңа сүз әйтер идең. Аермабыз нәрсәдә соң? Әгәр син нормаль кеше булсаң, шулай бит. Син аңа әйтергә тиеш, ул исереккә кысып утырган, идәнгә кысып утырган, булды, булай эшләмә, бу ямьсез дип әйтә, мин сине чыгарып куйым әле дип, затып куйым әле дип, сине затып куярга тиеш. Нишләптер ул сиңа тигәннән соң гына, сиңа кагылганнан соң гына син бу эшкә тыгыла башлыйсың. Менә шуны күрергә була, мәсәлән, автобусларда да. Кондуктор, мәсәлән, безнең менә Казанда гына да шундый очраклар булды. Баланы урамга чыгарып калдырды, шулай бит. Салкында. Кышкы салкында акчасы юк дип урамга чыгарып калды. Бер кем бер сүз әйтмәде автобуста. Бер кем бер сүз әйтмәде, чөнки аның баласы түгел ул. Бер кемнең ачуы чыкмады. Нормаль карыйлар бу күренеш. Әгәр дә үзен чыгара башласалар бу кешенең, шулай бит. Ул нишли? Кая чыгарасыз? Ул салкында звери, тегеләй була, хайваннар. Ягъни кешенең үзенә кагылганда гына, үзенең шушы ачуы ләк килгәндә генә, менә шушы рәвешле ул ясаклана, яклана башлый. Менә бу дөрес әйбер түгел, мөхтәрәм кардәшләр. Шуңа күрә дә хәтта изгелек кылган вакытта да, берәр нәрсәне төзәтергә теләгән вакытта да, син моны Аллаһ ризалыгы өчен эшләргә тиеш. Үзең ачуың килгәнгә түгел, бу сине рәнҗеткәнгә, сиңа кагылганга түгел, Аллаһ ризалыгы өчен дип. Шуңа күрә дә динебездә, мөхтәрәм кардәшләр, һәрбер сахабәдә берәр изгелек эшләгәндә бары тик Аллаһ ризалыгы өчен дип алар моны эшләгәннәр. Кай вакытта үзләренә бу әйбер кагылмаса да. Менә шуның өчен, мөхтәрәм кардәшләр, ачу дигән нәрсәне әлбәттә без нәрсә икәнен белеп, контрольдә тотарга тырышырга тиешбез. Чөнки беренчедән ул безнең сәламәтлегебезне бетерсә, шайтан белән бәйле булса, гынах кылдырса, шулай бит. Икенчедән ул безнең изгелекләребезне дә юкка чыгарырга мөмкин. Аллаһ Тәгалә үзе саклый күрсен. Иншаллаһ, рус телендә дә сөйләп китербез. Аузу биллаһи минеш шайтанир раҗим. Бисмиллахир рахманир рахим. Дорогие друзья, сегодня мы с вами говорим о гневе. То есть о состоянии гнева. Многие спрашивают, как с этим бороться, что делать. В последнее время я стал агрессивен и так далее, и так далее. Этому много причин. Самая главная причина, почему на сегодня человек агрессивен, он перестал быть довольным. Причина агрессии или же гнева – это недовольство. Когда ты чем-то недоволен, ты начинаешь кричать, показывать свое недовольство, агрессию начинаешь показывать и гневиться. Это вот прямая реакция. Соответственно, человек, который доволен, он гневаться или сердиться не будет. А чтобы воспитать в себе довольство, надо быть
религиозным и верующим человеком. На сегодняшний день даже мусульманин, который считает себя верующим, он не до конца религиозен на самом деле. Если он гневается, значит, с его сердцем, с его верой не все в порядке. Он недоволен, значит, Аллахом, его распоряжением. Он недоволен, как Аллах Тааля распоряжается его жизнью, его днем, его временем, его работой. И поэтому, когда у него что-то не получается, он начинает гневаться. Сердиться и гневаться мы можем только из-за одной вещи, из-за грехов. А то, что тебе принесли еду, и она тебе не понравилась, здесь гневаться не надо. Это так положено, значит. Если ты работаешь или у тебя что-то не получается, здесь тоже гневаться не надо. Значит, сегодня не время. Или надо нанять другого человека, чтобы другой человек заработал денег, а не ты вот сейчас здесь мучился, ругался и психовал. Элементарно, то есть здесь могут быть другие ответы. Машина у тебя сломалась. Гнев в любом случае не поможет. Значит, это к лучшему. Поехал к теще, машина сломалась, тут радоваться надо, а ты дурак. Гневаешься, да? Обратно разворачиваешься и на буксире, как говорят, на галстуке и домой. Все. К теще ехать не надо, сама приедет. Из-за этого, наверное, гневаешься, да? Потому что сама приедет. Вот поэтому, дорогие друзья, во многом современный человек, он недоволен. Недовольства очень много. Даже у верующих, даже у мусульман. И поэтому появляется гнев. Что такое гнев? Гнев – это состояние шайтана, он огонь. Шайтан создан из огня. Шайтан говорит, что он ходит в вене человека, по венам человека, и, соответственно, старается, чтобы и человек стал огнем, чтобы он тоже начал сердиться, чтобы он разгневался. Почему? Потому что в таком состоянии шайтан начинает управлять человеком. И уже человек начинает делать неординарные поступки. Он начинает грешить. Он перестает отдавать себе отчет и перестает быть подконтрольным своему разуму. И поэтому многие преступления совершаются в состоянии гнева. Если спросить у человека, вот, например, парень недавно, да, свою любовницу убил на детской площадке ножом. Знаете эту историю, да? Просто современные преступления, они как-то это вот в голове не укладываются. Мы люди, которые росли на Шерлоке Холмсе, да? На Пуаро там и так далее. Чингачгук, это уже, наверное, раньше поколение, да? То есть мы росли на этом. Там какие преступления? Какой-нибудь злодей совершает преступление, старается это скрыть. И даже когда он делает преступление, он делает это, запланированно, там ночью и так далее и тому подобное. Современные преступления просто поражают своей тупостью. Пришел на детскую площадку, где ходят люди, дети, да, и там прямо на видеокамеру он убивает, сколько-то раз там ножом убивает эту женщину. Потом уходит. Он куда уходит-то? Люди его видели, камера его засняла. Куда он уходит-то? Это вопрос времени же. Его арестовали, соответственно, в течение там суток. Все привели. Он даже не отрицает. Вот как это назвать? Вот чаще всего сейчас преступления делаются как раз в состоянии гнева. Человек вообще ничего не контролирует. Ни о чем не думает. Он сначала делает, потом начинает рассуждать. Потом начинает думать. Это вообще... То есть раньше даже преступники, они не впадали в такое состояние, как сейчас. И это очень опасно на самом деле. Потому что когда перед тобой стоит преступник, который что-то рассчитывает, с ним можно поговорить. А когда перед тобой человек в гневе,
глаза у него красные, голова отключена, здесь уже с ним никак не поговорить. Поговорить с ним не получится. У него в руках топор, он стоит, да? И все. Две машины вот так вот встретились, да? Вот так две машины. Ну, одна машина говорит, у тебя, говорит, ближе, сдай назад, говорит. А другой выходит с топором. Да. То есть, что делает вторая машина? Включает заднюю, да ну, говорит, его. И, естественно, сам дает заднюю. Вот откуда это все? Просто взял топор и выходит, идет на машину уже все. Вот люди, да, понимаете сейчас, какие сейчас пошли? Потому что он недоволен, что ему сделали замечание, что хотят, чтобы он назад дал там и так далее, да? Он уже впадает в состояние гнева. Поэтому сейчас очень опасно на самом деле что-то сказать человеку или что-то сделать, потому что в таком состоянии он вообще не подконтрольный никому, кроме шайтана. Он даже сам себе не отдает отчет. Его снимают камеры, там есть свидетели. Он все равно может что-то сделать такую вот неординарную вещь. Как бороться с этим? В Коране есть аят. Аллах Та'аля говорит, бисмиллахи рахмани рахим, «Валя тастауи хасанату валя сайиа, идфа' биллати хия ахсан». Не будут равны хорошие дела и плохие. Мы об этом даже говорили, да? «Идфа' биллати хия ахсан». Плати тем, что лучше. Если человек разгневался, да, стоит перед тобой, как его можно усмирить? Его можно усмирить только одним способом, говорит Коран. То есть быть мягким. Чем он агрессивнее, тем мягче ты должен быть. Агрессия здесь никак не поможет. Он станет все хуже и хуже и хуже. Поэтому ты можешь только быть мягче. Плати тем, что лучше. Плати тем, что лучше, говорит. Вот сейчас, к сожалению, люди не знают вот этого правила. Один агрессивен, и другой отвечает такой же агрессией. И поэтому постоянно драка, постоянно вот это состояние нервозное и гневное у людей. Потому что отвечают таким же гневом. Аллах Та'аля в продолжении говорит, فَإِذَا الَّذِي بَيْنَكَ وَبَيْنَهُ عَدَاوَةٌ كَأَنَّهُ وَلِيٌّ حَمِيمٌ. Если ты ответил чем-то лучшим, то, возможно, говорит, вы потом подружитесь, даже если у вас была вражда. Если ты будешь отвечать агрессией, то вы никогда уже не подружитесь. А здесь не то, что вы избежали конфликта, если ты ответил лучшим, а возможно, вы еще станете друзьями потом и будете потом это вспоминать в шутках, так скажем. Поэтому Аллах Та'аля говорит, что надо это мягкостью лечить. Вот такое состояние. Это очень просто объясняется, дорогие друзья. Почему? Если человек создан из глины, и глину помещаешь, когда в огонь, что с ним случается? Глина становится камнем, становится твердым. Кирпич именно так и делают. Сам по себе кирпич, когда его просто сушишь, да, он не обретает ту крепкость. Его надо обжечь. И когда тебя внутри постоянно обжигает гнев, ты превращаешься в кирпич. Сухой и жесткий. Ты уже мягким не будешь. Вот это состояние, оно, с одной стороны, хорошо, ты кирпич, но с другой стороны, кирпич, он очень хрупок. Когда он падает, он быстро ломается. И вот ты тоже становишься таким же. Поэтому ты глину должен поместить в воду, чтобы она стала мягкой и податливой. В мягкость. Если у тебя внутри будет мягкость, то ты и будешь таким. Состояние у тебя такое. Часто спрашивают, как изменить свой нрав. Очень такой вопрос актуальный. Постоянно спрашивают, как изменить свой нрав. Очень просто. Быть довольным и не гневаться. И твой нрав изменится. Ты сам даже не заметишь, как изменится. Шайтан
говорит рабу, сказал рабу, то есть человеку: «Я совращаю человека 3 вещами: жадностью, завистью и пьянством». Когда я показываю человеку жадность, то человек уже не дает садака, никому не помогает. Соответственно, люди от него отворачиваются, и он остается одиноким. Когда у него развивается зависть, он становится выше всех и начинает мечтать о тех вещах, что находятся у других. Соответственно, он впадает тоже в грех. Ну и пьянство. Когда человек пьян, я беру его за уши, как барана, шайтан говорит, и веду от одного греха к другому греху. Просто, как барана вожу. Он уже все, пьяный в моих руках. И также шайтан говорит: разгневанный человек в моих руках, как мяч в руках детей. Я, с ним играю, как хочу. Хочу пну туда, хочу сюда, хочу сяду, да? Хочу в баскетбол играю. Как угодно я им управляю, как мяч в руках детей, в руках ребенка. Мы знаем историю, что когда Муса, алейхиссалям, встретил Иблиса, и Иблис попросил Мусу, алейхиссалям, попроси, у Аллаха, чтобы он меня простил. Муса, алейхиссалям, взял тахарат и начал читать намаз. Читал какое-то время намаз, потом обратился к Аллаху и сказал: «О Аллах, прости Иблиса». Аллах Тааля сказал: «Но он, не хочет прощения». Муса, алейхиссалям, сказал: «Он хочет, он попросил меня. Хорошо, я его прощу. Пусть он поклонится могиле Адама, алейхиссалям». В свое время он не поклонился Адаму, телу Адама. Сейчас Адам уже умер, пускай, поклонится могиле Адама. Муса, алейхиссалям, очень обрадовался, что есть возможность простить Иблиса. Пошел к Иблису и сказал: «Вот Аллах Тааля тебе так сказал, если ты это сделаешь, он тебя простит». Иблис сказал, он разгневался, вышел из себя и сказал: «Я, не поклонился живому Адаму, а мертвому тем более поклоняться не буду». И опять лишился милости Аллаха. Он разгневался, опять не смог обуять свой гнев. И потом он сказал Мусе, алейхиссалям: «О Муса, я прихожу, в 3 случаях к человеку во время гнева. Когда он гневается, я прихожу к нему, чтобы управлять им. Второй, когда я прихожу к нему во время сражения, чтобы испугать его, сказать: беги, думай о детях, о жене, не сражайся, зачем тебе это надо, чтобы он струсил. И третье, во время общения с женщиной без махрама. Когда ты общаешься с женщиной, неважно, старая, молодая женщина, да, если она без махрама, одна, то ты начинаешь с ней общаться, делать дагват. Да? Почему мы же дагват делаем же? Просто так не общаемся, у нас всегда есть оправдание. Начинаешь ей делать дагват, и тут приходит шайтан. Да, твой дагват будет более, да, доходчивым, если ты обнимешь ее. Они же еще сами так, на чувствах они норовят тоже, да, обниматься. Шайтан говорит: я приближаю тебя к ней, а ее к тебе. Шайтан работает в обоих направлениях. Поэтому делать зина, в этом ничего сложного нет, на самом деле. Вот говорят: Казанова, да, сколько женщин соблазнил. Это не он соблазнил. Он просто подходил к женщинам, дальше работал шайтан. Здесь его заслуги нет. Здесь никакой проблемы нету. Здесь быть каким-то Казановой, здесь проблем нет, дорогие друзья, понимаете? Вот опять тренинг пошел, да? Как соблазнять женщин. Здесь проблем-то нет на самом деле. Здесь не нужен ни харизма, ни улыбка, ничего не надо. Приходишь, и все. Шайтан уже дальше работает. Также, дорогие друзья, ученые сказали, отречение, то есть отречение от этого мира, бывает 4 видов. Первое.
вера в то, что обещал Аллах в этом мире и в следующем. То есть, если ты в это веришь, значит ты отрекаешься от этого мира. Второе. Принимать одинаково похвалы и обиды от людей. То есть не гневаться. Тебе нравится, когда тебя хвалят, но иногда не нравится, когда тебя обижают. Говорят обидные слова. Надо принимать. Одинаково принимать. Возможно, одинаково говорить надо спасибо на это. Поэтому это есть отречение. То есть ты познал суть отречения, у тебя крепкий иман, если у тебя такое состояние. Третье – это деяние без рия, без показухи, лицемерства. И четвертое – прощать угнетателя и не гневаться. Это тоже отречение от этого мира. Очень сложно простить своего врага. Очень сложно. Именно простить. Кто-то говорит, я об этом забыл, но не простил. Кто-то говорит, я об этом не думаю, да, но не простил. Кто-то говорит, я ничего с ними сделать не хочу, но простить не могу, там и так далее. А тут именно говорит, что ты простил их. Это значит, ты отрекся от этого мира. И не гневаешься. Если ты не гневаешься, значит, ты не связан с этим миром. Отречься от этого мира, значит, быть не связанным с этим миром. Если ты не гневаешься на эти мирскую суету, значит, ты от этого мира ничего не ожидаешь. Гнев – это недовольство и ожидание чего-то. Что ты уже себя вообразил, да? Ты пришел, например, ты говоришь, вот мне должны заплатить 500 тысяч. Тебе заплатили 490. Ты гневаешься. Ты гневаешься, ты рассержен, начинаешь психовать. Но ты даже не ожидаешь. От этого мира ты не ожидаешь ничего, тебе не надо. Ты ожидаешь только от Аллаха. Поэтому да, в этом мире у тебя не получилось красивый дом построить. Ничего страшного, это не твоя цель. Да, не получилось у тебя там иметь 15 детей. Это не твоя цель. Не получилось у тебя на хорошую работу устроиться, да, Газпром. Это не твоя цель. Ты старался, но не получилось. Это не твоя цель. Твоя цель – это довольство Аллаха. Поэтому, если ты не гневаешься, значит, ты отрекся от этого мира. И ты уже ничего не ожидаешь, тебя ничего не расстраивает. Дорогие друзья, поэтому потихоньку, вот благодаря этим хадисам, аятам, благодаря осознанию сути, так скажем, гнева, мы должны с этим бороться, с этим состоянием. Потому что это очень опасное состояние, из-за которого у тебя появляется тревога в душе, проблемы с людьми, в общении, в семье, с родителями. И появляются болезни, связанные с этим. Даже когда вот у меня тоже проблемы были с давлением, мне врач Уагас рассказал. Когда я вошел к врачу, вы, говорит, расстраиваетесь? Говорит, ну бывает. Да, я говорю, бывает. Я очень эмоциональный, говорю, человек. Вот это, говорит, и опасно. То есть поймите, говорит, то, что вы, говорит, расстраиваетесь, то, что вас что-то злит, вы, говорит, на это повлиять никак не можете. Уагас мне рассказывает. Второе, говорит, через некоторое время, говорит, когда ты смотришь, говорит, на ситуацию, которая тебя расстроила, да, или злит, через некоторое время, после того, как успокоился, смотришь на нее, она не кажется такой проблемой. Оказывается, это очень мелкая проблема была, а ты злился из-за этого. Уже когда трезвым взглядом смотришь, оказывается, это очень мелкая проблема-то была, по сути. Вагас. Я вот запомнил два правила вот этих. По сути, это религиозные слова. Конечно, ты и сам это знаешь, но когда это звучит от кого-то, это надольше остается у тебя в памяти. وأقول قولي هذا وأستغفر الله الغفار لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم وسميع الدعاء.